яңа ел белән. Әйе, мин ялгышмадым. Сезгә ничектер? Минем өчен яңа ел гыйнвардан түгел, ә нәкъ менә 1 сентябрьдән башлана. Хәерле сәгатьтә! Йөзләрдә елмаю, кулларда шәшәк, сәхнәдә җыр бию. Җәйге каникуллардан соң дуслар да, дәресләрдә сагындырган, бәйрәмгә, балга әзерләнгәндәй кебек матурланып килгәннәр. Бигрәк тә кызлар. Яңа күлмәк, яңа туфли, чәчләр матур итеп үрелгән. Бу көнне алар озак көткән. Көтте, бик сөенеп, бик шатланып көттек без бу көнне. Бу көнне күп кеше гадәттә сабырлык, түземлек телиләр. Минем андый теләк белән башлыйсым килми бу бәйрәмне. Ничектер якты, зур өметләр баглап, шундый бәйрәм кайфы теләп каласым килә. Кызлары Нәфисә бу ел 1-нчегә бара. Мәктәпне ошаткан. Бишлеләр күтәреп кайтырга яңа биштәре дә бар. Гел бишлегә укыйсым килә. Нәниләр шатлана, өлкәннәргә моңсу, үзләренең мәктәп елларын искә алалар күрәсең. Үзебездә яшь чакларыбыз, бала чакларыбыз искә төште. Шулай ук чәчәк тотып, мәктәпкә барган чаклар күз алдына килде. Укырга барасы көнне мин бик зарыгып көттем. Шуңа күрә мәктәпкә дә 1-нче килеп җиттем. 1-нче сыйныфка баручылар тантананың төп геройлары. Аларны олы юлга озатырга безнең Шаян да килде. Котлаулар, теләкләр, барысы да бәйрәм сәбәпчеләре хөрмәтенә. Башлап җибәрик шушы 11 ел маҗарасын һәм ахыры хәерле булсын, уңышлы булсын, сезгә барыгызга да зур уңышлар. Бу ел Татарстанда тәүге тапкыр мәктәпкә баручылар 55 меңнән артык. Адымнарда да 1-нче сыйныфларны санап чыгар өчен әлифбаның Ф хәрефенә кадәр барып җитәргә кирәк. Минем укырга барасым килә, язарга өйрәнем. Иделинага бик җаваплы шикләнгән. Кыңгырау шалтырату. Моннан соң мәктәп тормышы башлана. Дәресләр, контроль биремнәр, үй эшләре. Алары соңрак. Бәйрәм көнне нинди укый инде? Әнә бит, бүлмәләр дә бәйрәмчә. Әйт әле, синең мәктәптә укыйсың киләме? Әйе, минем мәктәпкә укысым килә. Үзеңә яңа дуслар таптыңмы әле? Әйе, бу минем дустым. Монысы инде 11-нчеләр. Алар өчен бу соңгы уку елы. Шуңа бераз моңсуланалар да кебек. Әйт әле, синең өчен бит инде бу соңгы 1 сентябрь. Син нинди хисләр кичерәсең? Әйе, бу минем өчен соңгысы 1 сентябрь. Мин түгел, минем сыйныфым бик борчыла, ул куркыныч. Безгә кирәк ихтиһам бирергә. Бу көн безнең өчен иң мөһим, ләкин без тырышырбыз һәм Алла берсә булдырырбыз. Укытучылар тынычландырырга ашыга. Барысы да әйбәт булачак. Курыкмаска, барысы да әйбәт була. Безнең мәктәп яхшы. Балалар өчен барысын да без монда эшләргә әзер. Урамдагы кояш та укучыларны котларга теләде шикелле. Күңелсезләнергә сәбәп юк. Яңа белемнәр, яңа фәннәр, яңа укытучылар. Мәктәп дигән китапның тагын бер бүлеген башлыйбыз. Бәйрәм тантанасы гына түгел, уку елы да шушындый күңелле булсын дип теләп калам.